Бу көнне алдынгылар сафына район үзәгенең 3 мәктәбеннән, политехник техникумнан 7 директор киңәшчесе, 19 укучы, җитәкчеләрдән Азат Ахмаджанов, Марина Бәдретдинова, Лилия Хабибуллина кабул ителде. Алар тантаналы шартларда хәрәкәт миссиясенә һәм кыйммәтләренә тугры калып, кичкенәләргә үрнәк, өлкәннәргә терәк булырга, яраткан ватаныбызга лаеклы хезмәт итәргә вәгъдә бирделәр. Ватаныма һәм бөтен җәмгыятькә файдасына тырышырга һәм хыялланып иҗат итәргә сүз бирәм. Мы надеемся, что с нашими детьми из села Михайловки мы будем участвовать во всех проектах движения первых, будем активно включаться в эту работу. Остазлар укучыларның күкрәгенә алдынгылар хәрәкәтенең значогын такканнан соң, укучылар бер-берсенә символик беләзек кигерде. Хәрәкәтнең район бүлеге җитәкчесе Алсу Бубекова матур гамәлләр белән үрнәк булырга әзер яшьләрне котлады, аларга уңышлар теләде. Бездә көч, бездә дәрт, хәрәкәттә бәрәкәт. Мин алдынгылар хәрәкәтенә беренче итеп кергәнгә бик шатмын. Үзем бу алдынгылар хәрәкәтендә участвовать итәчәкмен һәм дә дусларымны чакырачакмын. Бу хәрәкәт киләчәктә зур мөмкинлекләр бирер дип ышанам. Мәктәп администрациясе әлеге яңа вазифаны миңа тәкъдим иткәч инде бик теләп алындым. Чөнки әлеге хәрәкәттә балалар белән эшләргә кирәк. Балалар белән эшләү минем өчен таныш, бик якын һәм инде киләчәктә үзем артымнан ияртеп, яңа идеялар белән бик күп чаралар үткәрбез дип уйлыйбыз. Пионер комсомол сафларында тәрбияләнүче буын өчен таныш чара кебек тоелса да, Россия күләм хәрәкәт үзгә принциплар нигезендә оешкан. Биредә оештырыла торган эшләр алдынгылар хәрәкәтенең инициативалы яшьләре кулына тапшырылган. Хәлиткеч карарларны да алар кабул итә. Зур проектлар яшьләр ихтыяҗы нигезендә оештырыла. Мизгел яшьләр үзәгендә үткән чара яшьләрне бер юнәлешкә әйдәүче зур флешмоб белән тәмамланды. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.